мөһим вакыйга елына бер генә тапкыр уза. Бүген без республика рәисенең Татарстан Дәүләт Советына сайлаулардан соң беренче юлламасын тыңлыйбыз. Biz biriga har birimiz respublikamızın keleşek yazması için zor cevaplılar kalıp geliriz. Yıldan yıl indi mana bu sanıkçılar bilen kısırıklavun isap kalsak, dürüst biz bu sınavlarga birişken halak tugul. Ama lakin o üsteme kıyınlıklar, üsteme meşakkatler tudura. Ama birincisi iktisatını, nıklığın, tuturuklığın, anın elegi yıllara kadar bulan üsüşünü təmin ediyor. Bugün bizim respublikamızda zor vakıga Tatarstан Respublika Reisi Rüstem Nurgaliyev Minixanov yollaması. Hem de bu bizden için zor vakıga çünkü maksatlar, yana maksatlar kileşekke koyula. Biz biliriz, görürüz, bütün iş, bütün hükümet organlarının o kişinin sıfatın, tırmış sıfatın özgertü, tağında yakşırtı için bağışlanğan. Всемирный конгресс татар выступил с инициативой объявить следующий год в рамках своей деятельности годом Габдуллы Тукая. Мы это поддерживаем. Аплодисменты. Eң мөһиме безнең рухи кыйммәтләребезне үстерергә кирәк дип аңладык. Чөнки безнең рәисебез дә бу өлкәдә бары тик дин генә түгел, мәктәп директорыннан алып зур җитәкчеләргә хәтле һәр берсе катнашырга тиеш. Әлбәттә, инде шуңа күрә мин бик дулкынанам, чөнки бу юлларның теге башкычларын белгәч, атлауга авыр булачак, әлбәттә, бик авыр булачак. Но менә аның башкычлары күренә. Кайда барабыз, ничек барабыз һәм нәрсәгә ирешергә тиешбез.